Табигатьтә яз тантана итә. Кардан ачылган юллар велосипед, самокат сөючеләрне үзенә чакыра. Соңгы көннәрдә ике тәгәрмәчле транспорт белән йөрүчеләр саны күзгә күренеп артты. Юлда игътибарлы булыгыз дип өлкәннәргә балалар кисәтү ясый. Сюжетыбыз шул хакта. ЮХИДИ инспекторлары балалар бакчасына йөрүче сабыйлар белән юлда беренче тапкыр эшли. Бүген яшь инспекторлар ролен шоколад балалар бакчасының уртанчылар төркеме башкара. Әле генә безнең язгы каникуллар операциясе тамамланды. Шушы операция кысаларында әти-әниләргә машинада балаларын дөрес йөртмәгән өчен 7 кешегә беркетмә төзелде. Без инде менә шушы үз чиратыбызда бүген яңадан инде машина йөртүчеләргә, әти-әниләргә, зурларга шушы кагыйдәләрне яңадан бер кат искә төшерергә диеп, безнең бит инде хәзер яз җитте, асфальт чыкты, юллар ачылды. Юлларда инде безнең хәзер икенче төр транспортлар барлыкка килә, электросамокат, велосипед. Менә шушы уңайдан дагы яңадан бер кат инде барлык кешеләргә, райондашларга шушы кагыйдәләрне яңадан бер кат искә төшереп, аларга bir кат үндәү белән чыгабыз инде кагыйдәләрне үтәп йөрсеннәр дип. Балалар шофер җәяүлегә юл йөрү кагыйдәләре язылган тематик белешмәлекләр, яктылык кайтаргыч элементлар тапшырды. Нәниләр теле белән алар кагыйдәләрне белергә һәм сакларга, сәламәтлекнең кадерле икәнлеген аңлатырга тырышты. Юлда бөтенебез дә исән-сау гына, исән-имин генә йөрсәк иде, игътибарлы булсак иде, балаларны менә шушы кичкенә яшьтән үк кагыйдәләргә өйрәтеп үстерсәк, үзебезгә дә тыныч була, алар да исән-имин була. Бала белән без бүген акциягә чыктык. Безнең бакчада ел дәверендә ата-аналар белән эшчәнлек бик тыгыз бара. Без инде алар белән төрле чаралар күрсәтеп эшчәнлекләр эшлибез. 3 бала атасы Алмаз Димөхәмәтов намуслы шофер, өйдә еш кына балаларына юл йөрү кагыйдәләре буенча тәрбия эше алып бара. Менә бу шараны үткәрү бик әйбәт булган ул. Хәзер менә җәйге чорда каникуллар башлана, юлда хәрәкәт бик күп, балаларга аңлатырга кирәк. Юл пешеходный переходлардан ничәтеп йөрисе. Кагыйдә юлда хәрәкәт итүче һәркем, һәр төрле транспорт өчен бер. Аны сакламаган очракта җәза алу котылгысыз. Һаманда бер проблема инде, балаларның самокатлар белән чыгып йөрүе инде, кичләрен инде үзләре теге әти-әнисез без сопровождение здоровствия дигәндә һаманда шул аннары әти-әниләр ягыннан килгәндә инде нарушениелар һаманда булып тора инде ул. Кагыйдә бозучылар, балаларына дөрес перевозка ясамаучылар, теге специальный сиденьялар утыртмыйча, аларына да утыртып йөрүчеләр дә була, андый очракларда очрый. Төнә белән менә хәзер вакытта тоже уже күзгә чалынып тора. Төнге 11-ләрдә уже сәбиттә уже балалар әти-әниләрсез урамда йөрүләр инде. Яз җәй көне балалар гел урамда, алалар тарафыннан игътибар күзәтү дә җитеп бетмәскә мөмкин. Балалар катнашындагы юл транспорт һәлакәтенең күбесе аларның уйламыйча эш итүеннән килеп чыга дип белгечләр. Районыбыз балаларын алда куркынычсыз тәгәрмәч бәйгесенең район туры көтә. Бу исә белемне ныгыту өчен тагын бер мөмкинлек.